Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда фикер тапшыруы. Без әлеге студияда үзебезгә күркәм фикердәшләр эзлибез. Ике шәхес, ике фикер, ә калган нәтиҗәсе тапшыру дәвамында билгеле булыр дип уйлыйбыз. Иншаллах. Бүгенге тапшыруда катнашалар, дөнья фикерен тәкъдим итә популяр җырчы, Татарстанның атказанган артисты Гөлнара Тимерҗанова. Хәерле көн, Гөлнара ханым. Хәерле көн, Ильяс. Хәерле көн, хәзрәт. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Дини фикерне тәкъдим итә фикер тапшыруының даими дини эксперты, телеканалыбызның якын дусты, мәркәзебезнең Рөстәм мәчете имам хатыйбы Исмагыль хәзрәт Миккин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух хәзрәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле хәзрәтебез, хөрмәтле Гөлнара ханым, без тапшыруыбызны кәйфегез ничек дигән гади сораудан башларга күнеккәнбез. Гөлнара ханым, кәйфегез ничек? Алхамдулиллах. Ярый, Аллаһка шөкер. Интер җавапты бу хәзрәтебез. Хәзрәтебез, сезгә кәйфләр ничек? Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер. Әйдә, шушында алхамдулиллах, Аллаһка шөкер дигән матур ноктада тапшыруыбызның тәүге танышу пилешен аяк басыйк. Танышу пилешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле Гөлнара ханым, хөрмәтле хәзрәт, дөнья фикере, дини фикер. Танышу пилешендә ике фикер бер-берсенең эш тармагына үз мөнәсәбәтен, фикерен белдереп китәргә тиеш. Гөлнара ханым, яңа шәхестә танылган хәзрәтебез Исмагыль хәзрәт Миккиннең утыра икән, Гөлнара Тимерҗанованың бүгенге көндә дингә мөнәсәбәтен белеп китәргә теләр идек. Ильяс, рәхмәт шушы матур студияга, Хызур ТВ студиясына чакыруыгыз өчен. Бик зур төп рәхмәт. Менә шушында утыруда бит әле ул бөтен кешегә дә тәтимий. Бөтен кешене дә чакырмыйлар. Менә шушылай итеп хөрмәтләп зурлап чакырганыгыз өчен зур рәхмәт. Мин кичкенәдән хәтерлим, әнием гел Коръән ашлары уздыра торган иде. Кызганычка каршы минем әби бабайлар мин үскән вакытта аларны мин ныклап белмим, күрмәдем. Алар инде вафат булдылар. Әнинең менә яшь вакыттан Коръән ашлары уздырганын хәтерлим. Мал суйсалар да шулай әйме, Коръән аш уздырып Аллаһка рәхмәт әйтү йөзеннән шулай уздыра торганнар иде. Шуннан бирле мен инде кичкене вакытымнан ук менә шул ялгыз яшәгән әбиләргә, бабайларга әнидән яңа гына савылган сыер сөте алып барып бирә торган идем. Һәм минем ул шулай канымда калды инде ки, кайткан саен шулай мәктәптән монда әле Казанга килеп укый башлагачтан да әле каникул вакытына кайтканда да шулай мин алар янына килеп хәл-әхвәл сорашып, хәлләр сорашып, менә шулай дип күчтәнешләр белән кайта торган идем. Менә шул вакытлардан дингә карата шуның кадәр хөрмәтем зур, чөнки менә шушы мин барган абыстайлар дип әйтәм мин дә, әбиләрем минем име, алар укыйлар иде шуның кадәрле моңлы иттереп. Менә мин китердем сөт кенә әйтик, алар утырып миңа дуга кылалар иде инде. Башта әрбахларга, нарсың минем сау сәләмәт булуыма, балакаем тел ачкычлар бисәйде сиңа дип шулай дуга кылганнары хәтеремдә. Менә шуннан соң инде мин бит инде 15 яшымнан чыгып киттем Казанга җырчы булырга. Менә шул вакытларда мин килдем монда карап йөрим, ураза тота башла. Мин ураза тотуны белми идем. Нишләптер менә белмим. Мин бит Башкортстаннан, белмим нишләп ураза тотуны тотмадылар кебек. Бәлки тотканнардадыр, хәтерләмим. Шуңа күрә монда килгәч менә 1990 елда килдем бит инде мин монда. Шул 90 елларда килгәч карап йөрим, барса да сөйлиләр менә ураза дип. Мин инде ул вакытта тота белмим бит инде. Ураза тотучыларны аш ясап, ауыз ачтырырга дигән сүзләрдә ишетә башладым бер заман. Үзем тотмасам да мәйтәм, начар эш түгелдер бу дип. Тирә-яктагы әбиләрне җыеп, ураза тоткан әбиләрне җыеп, шулай ауыз ачтыра торган идем. Менә шул елларны инде. Менә шулай иттереп, үзем дә ураза тота башладым аннан соң. Менә ураза тотуыма ялган булмасын инде, бер 15 еллап бар. Әлхәмдүлилләһ. Һәм инде күптәннән инде менә хәзрәт күптәннән инде күңелемдә бар ие намаз укырга кирәк дигән ниятем. Мин бардым да бер кибеткә Пенза ягыннан килгәннәр шулай дуслар. Аларның әниләре шулай алдылар, шундый плакат. Анда язылган инде хатын-кызга ничек укырга, ир атка. Мин шул плакатны аларга карап алдым да, һәм минем ул плакатым ничәдер ел шунда киштәдә торды инде көтеп. Үз вакытын дип әйтим инде, аның вакыт кирәк. Үз вакыты җитергә тиеш бит инде һәрбер әйбергә. Минем ниятем бар ие. Шуннан соң менә
бердән бер көн мин аны бер 4-5 ел элек 5 ел элек 5 ел тирәләре дип уйлыйм инде. Шул вакытларда мин алдымдан укый башладым, үзем өйрәнеп, үзлектән, үземнең. Анарсың инде сылу абыстайга шалтыратып, шулай итеп, ул миңа өйрәтеп җибәрде, үзенең киңәшләрен бирде. Рәхмәт Гөлнара ханым, менә шушында ишкерсез дөнья фикер яңгырады, хөрмәтле хәзрәтебез. Җир сәнгатенә, сәхнә эшенә дини фикер нинди фикерен белдерер икән, чөнки хайран гына бәхәсле як бу дин өчен. Кыйын сорау бирәбез, тик шулай да хәзрәт. Җир сәнгатенә мөнәсәбәте нинди булыр дини фикернең? Пәйгамбәр Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең була шагыйре. Һәм дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм мәчетендә куя аерым бер минбар. Безнең бит инде сәхнәбез минбар, җума көне чыгып халыкка вәгаз сөйлибез. Аларның хисләрен уятабыз. Аллаһка карата, дингә карата, диндә ачыкланган мәгънәләргә карата. Минемчә, сәхнәгә чыккан җырчылар да, сәхнә хезмәткәрләре дә алар да халыкның хисләренә йогынты ясый. Әлбәттә, күбрәк хәзерге вакытта ул мәхәббәт темасы яктыртыла. Ләкин дә шул ук вакытта әтияне туган як, туган авыл, хезмәт мәсьәләсендә дә, ватанга сөю мәсьәләсендә дә, милләт турында да, туган тел, җир мәсьәләсендә дә хәзерге вакытта җырлар күбәйеп бара. Һәм дә шунсы сөендерә, җырлаган җырчылар һәм дә хезмәткәрләр, сез ничек әйттегез, намазда. Алар бит минемчә шушы җырны тапшырган вакытта аларның эшләрендә бер күңелләрендә бер хис барлыкка килә. Шуңар да аларның җырлары безнең халкыбызга яхшы яктан йогынты ясый дип мин күрәм. Киләчәктә әле тагын да җырчыларыбыз сәхнә хезмәткәрләре дин үсешенә алар яхшы йогынтыны салачаклар дип уйлыйм иншаллаһу тааля. Чөнки барыбер халкыбыз радио булсын микән, телевидение аша булсын микән, хәзерге вакытта интернет сәхифәләрендән булсын микән, сезнең сүзләрегезгә, сезнең хезмәтләрегезгә колак сала. Һәм дә Аллаһ Таала шушы эшләрдә сезгә ярдәм бирсен. Халкыбызга менә динебездә яктыртылган төшенчәләр, әдәп, әхлак дигән, иман дигән, бер үзгә хөрмәт дигән мәсьәләләрне яңадан халыкка чыгарырга иншаллаһу тааля. Әлбәттә, килешмәгән җирләрдә була. Ул яңа теге хезмәт җырчылар булган вакытта, аны аңлап бетермәсен, татарча җырлыйм, урысча җырлыйм мәсәлән. Яки ул нәрсә җыр аша нәрсә җиткезәсе килә, мәгънәсе нинди аның. Ул вакытны инде әлбәттә, ул ку вакытта ул безнең колагыбызга эләкми дә. Ләкин дә теге яки бу яктан аны ишетәсең. Аны белән ризалашып булмый. Ләкин дә кайчан менә алдан әйтеп үткән изге фикерләр, төшенчәләрне кайчан җыр аша яктырталар, әлбәттә аның өчен йөрәк сөенә. Рәхмәт хәзрәтебез, менә шундый дини фикер яңгырады. Рәхмәт Гөлнара ханым, әйдәгез, акырынга шундый матур фикерләрне ишетеп, тапшыруыбызның төп фикерләшү өлешенә күчик әле. Фикерләшү өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле кунакларыбыз, бүгенге тапшыруга инде чибәрләрдән чибәр Гөлнара ханым Тимерҗанова килгән икән. Хәзрәтебез матурлык темасына махсус әзерләнеп килгән икән. Үзе дә чибәр дип әйтсәм килешерме икән? Килешер дип уйлыйм. Хәзрәтебез күз тимәсен. Бүгенге фикер тапшыруының темасы матурлык мөхите дип алдым. Һәм шундый матур темага багышларбыз без аны иншаллах. Беренче сорау шулай яңгырар. Матур хатын ир күрке ди татар халык мәкале. Хөрмәтле хәзрәтебез, иске бизмиллах сүзе белән сездән башлап җибәрик, каршы булмасагыз, мөселман хатын кызы өчен матур булу ни кадәр мөһим? Хәзрәтебез, җавап биреп китмәсезме? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенең хадисендә хатынны сайлаган вакытта сез 4 мәсьәләгә карап үзегезгә хатынны сайлыйсыз ди. Аның беренчесе ул булсын нәселе, матурлыгы, байлыгы, дине дигән мәсьәләсе. Һәм дә Пәйгамбәр сасын әйтеп куя, аның диненә карап сез аны сайлагыз ди. Һәм дә әлбәттә бу хәдиснең теге җимеше нәрсә дип әйткән вакытта ирләргә сайлагыз дип әйтелә. Менә ир кеше сайлый.
иң беренчесен аның төшенчәсен ул дини мәсьәләгә карый бит инде. Яулыгы, намазы, Коръан укый беләме, юкмы? Әдәп әхлагы бармы, юкмы? Әлбәттә матурлык мәсьәләсендә әйткән вакытта һәр бер кешегә үзенең теге матурлыкны үзенең кысынтасы бар. Кемгәдер бу кеше ошый, кемгәдер икенче кеше матур итеп тоела. Була шундый вакытлар кайчан аның белән яшәп алгач кына аның матурлыгы күренә башлый. Шуңарда безнең никах алдында артык бергәләп йөрешү шикле мәсьәләсе юк. Бергә калу дигән. Чөнки никахка хәтлек теге мәхәббәт мәсьәләсе ачылып китмәсен өчен. Чөнки гаиләдә анарсы ул мәхәббәт хисләре сүнә башлый. Чөнки көндәлек тормыш башланып китә бит инде. Анда инде хатының туйга хәтлек, ни хәтлек матур булса да, тормышта ул инде күренми башлаячак. Безнең шулай татар халкының мәкаләсе дә бар ул. Хатынның матурлыгы туйга дип әйтәләр бит инде, калганы көндәлеккә. Әйе, ни сәбәптән шулай? Чөнки беренче вакытта бит инде һәр вакытны без матур булып күрергә тырышабыз. Егет тә, кыз да. Ләкин дә көндәлек тормышында авыз ачып сөйләшә башлыйбыз. Андан чыккан мәгънәле сүзләр, ягъни мәгънәсезе, кул белән хезмәт китерә башлыйбыз. Үзебезнең булуыбыз белән йортка нәрсә алып кайтуыбыз белән һәм дә йорт эчендә нинди мохитне барлыкка китерәбез. Шундан матурлык күренә дә башлый. Һәм дә шул ук вакытта бу дөньяда күрәсең Аллаһ тәлә шулай салган кешенең бер-берсенә карата якынлык, мәхәббәт шин мәгънәдә уяна башлый, ул кайчан кешеләр бер-берсенә хезмәт китерә башлыйлар. Хатын үзенең иренә хезмәт итә, шуның белән хезмәте аша ирен ярата башлый. Шулай ир кеше дә хатынына хезмәт итү белән, бүләкләр бирү белән, аңар ничек тә булса бер ягымлы караш белән ул аны ярата башлый. Безнең баш миебез шулай корылган икән. Психологлар шулай дип әйтәләр. Шуңар да менә шын матурлык ул гаилә эчендә башланыла. Ул шунда ачыла иншаллаһ тагал. Ә күпме хатын-кызлар менә яшьләтә илән кияүгә чыккан вакытта теге карылык мәсьәләсе дә шул хәтлек менә шибәрлек балкып торуда юк, ләкин дә бала тапкач, әйе, аны матурлык ачылып кына китә. Рәхмәт хәзрәтебез, дини фикер шулай яңгырады, дөнья фикере нинди фикер куяр икән моңа каршы итеп, хөрмәтле Гөлнара ханым, мөселман хатын-кызы өчен матур булу никадәр мөһим. Ханымның үзенә ишетеп китик әле бу фикер. Әлбәттә мин хәзрәт белән бик килешәм, бик килешәм. Менә әмма ләкин ул шулай булырга тиеш. Ул менә идеал як шулай ул. Шулай булырга тиеш. Әмма ләкин менә безнең тормышта бик алайык килеп чыкмый шул. Менә мин үземдә ике тапкыр тормышта булдым. Ничек дип әйтим, менә хәзер инде мин ялгыз, ялгыз үземнең балаларым тәрбиялим. Һәм инде менә бик күп кенә ир егетләр миңа хатлар язалар, тәкъдимнәр ясыйлар. Хәтта 20 ел ул мине көтеп йөргән икән, анда әйме, һәм башкасы, һәм башкасы. Менә соңгы вакытта бигрәк тә яшьләр, миннән күпкә яшьләр, әйтик, 14-15 яшькә кишерәк яшь ир егетләр хат яза башладылар. Моның хикмәте нәрсәдә икән? Мин моны әзерәк ашышлап, теге анализ ясап карый башладым. Баксаң, ир егетләрнең табасы килмей. Ул әзер дөньяга кирип утырасы килә икән. Менә бу бик бик тә инде оянышлы инде бу. Менә бу безнең ир егетләребез кая алар, нишләп алар безнең шулай тәрбияләнгән икән? Хәзрәт, менә нишләп алар шулай икән? Менә идеалда, әйе, сезнең әйткән сүзләр дөрес. Хатын-кыз пәк булырга тиеш. Аның чәчләре аш пешергәндә чәчләре кыйылмасын. Чәч яулык бәйләп ашханәдә тәмле ашын, ризыгын пешерсә, матур иттербәйме? Менә мин мисалга китерәм инде безнең 50 ел бергә тордылар. Менә яңа гына безнең минем күрше Равия Павлина Насихабый 50 ел бергә тордылар. Менә без аларның алтын туйларын билгеләп үттек бу көннәрдә. Менә мин аларга шак катам. Алар минем өчен инде шундый пример булып торалар, урысча әйткәндәйме? Мин шак катам аларга. Шак катам, алар ничек итеп бер-берләренә сөйләм дәрәҗәләре.
алар бер-берсен хөрмәт итүләре ничек? Алар шаярып талалар. Алар бергә моңсуланып талалар, бергә театрларга баралар. Аларның да тормышында барсы да булган, авырлыгы да булган, алар хәзер инде 70-тән узган кешеләр. Менә мин шуны гына әйтәм, инде сезнең сүзегезгә кушып, Равия апа әйтә, менә Гөлнара иргә түзеп яшәгәндә генә ул яшәп була. Менә Нәсихем кайтып керә, эштән әлдә Нәсихәбе яшәп керә. Нәсих, кайсысын ашыйсың? Менә мондый аш пешердем, мондый бутка пешердем, мансын пешердем. Кайсысын ашыйсың, Нәсихәем дип әйтеп торам. Менә шулай әйтеп торганда гына ир атлар белән яшәп була ул Гөлнара ди. Шуның шикелле ир ат ул иң беренче чиратта табучы. Хатын-кыз шул тапканны инде матур итеп билгеләп, кайсын кая ашарга пешереп, өен матурлап торучы инде, балаларын тәрбияләүче. Шуңа күрә миңа кызганча каршы бүгенге көнгә кадәр андый тәтемәде андый тормыш. Мин инде миннән әле сорадылар бер көнне генә журналистлар, сезнең иркә хатын булып яшисез киләм дип. Әлбәттә, ничек хатын-кызның иркә хатын булып яшис килмәсен. Шуңа күрә шундый көннәр язсын барлык хатын-кызларга да. Шул миңа да шулай булсын. Сез әйткән хәзрәт, менә шундый чын мәгънәсендә ничек бар ул, шулай булсын. Менә әле мин карап торам, безнең яшьләребез яшиләр, бик күпләре, матур яшиләр, күркәм яшиләр, малларын да бергә табалар. Шуңа күрә барсы да бар, тормыш булгач барсы да була. Менә иң мөһиме түземлек кирәк. Түземлек, бер-береңе мәрхәмәтлелек, бер-береңнең башыннан көлү булмасын. Иң мөһиме. Бер-береңнең башыннан көләсең икән, көлүн аңлыйсың, дийме? Бер-береңнең башыннан көлүп йөрисең икән, анда инде бер нәрсә дә булмый. Бернинди хөрмәт дигән әйбер дә булмый. Анда инде тәрбия биреп булмый балаларга да. Миңа калса инде менә бер яктан нашар ир белән яшәү, яшәгәнче, ялгыз яшәп, үзең дөрес итеп тәрбия бирә алу ни бар, әйме, урыны бар. Шуңа күрә монда инде һәр хатын-кыз үзенә карый, әмма мин ишеткәнем бар, ишетеп тә беләм, Коръәндә дә шулай язылган булса кирәк. Хатын-кыз гаиләсенә үзен багышласа, менә мин әйтик, минем кияүгә чыгасым килә диен, дийме? Ә минем балаларым бар. Мин хәк кияү турында уйлап, кияүгә чыгып, балаларымны шунда мәсхәрәләтеп яшәсәм, бунык начар. Ә мин кияүгә чыгасым килсә дә, әйтик, чыкмыйм. Балаларыма багышлыйм. Чөнки мин балаларымны тәрбияләсәм, минем картлык көнемдә дә, картлык киләчәгемдә минем монда уже әйбәт була, шулай бит. Чөнки мин тәрбия биреп бирәм. Ә мин тегеләй ул иргә генә инде аңа гына буйсынып, аңа гына итеп яшәп китә алырга мөмкин. Мин шулай итеп карыйм ул. Яхшы кешеләр дә бар. Әмма аның төрле кешеләре бар. Шуңа күрә тагында-тагында хаталар ясамас өчен бик каты уйларга кирәк хатын-кызларга бигрәк тә. Ашыгып, әллә нинди кешеләр белән буталып йөргәнче, бик матур итеп балаларыңны үзең тәрбияләп, үзеңнең киләчәгеңне күздә тотып, балаларыңа тәрбия биреп, балаларыңның киләчәгендә матур иттереп эшли алсаң, шуннан да зур неси савабы юктыр. Киләсе сорауыбыз махсус хәзрәт өчен әзерләнде. Хөрмәтле хәзрәтебез, матур хатын аяк атлауыннан билгеле, диндә матур булуның кагыйдәләре нинди ул? Диндә матурлыкның кагыйдәсе иң беренче ул чисталык пахтәлек. Бер хикмәтле хатын үзенең кызына нәсихәт биргән вакытта ул кияүгә чыккан. Ул әйтә, синең иң яхшы хуш буең ул чиста тәнең дип әйтеп куя. Икенчедән, матурлыкның кагыйдәсе ул әдәп. Кеше нәрсә сөйли? Без үзебез дә шуңа шаһит, кайчан кеше менә басып тора, субханалла. Ләкин дә авызын ачып сөйли башласа, теге башыны тотып кайчасын килә. Шулай көлү әдәбе бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям җылмайган вакытта теге хахайтып көлмәгән. Җылмайган. Әйе, бездә махсус хатын-кызга җылмаю мәсьәләсендә дә үзенең төшенчәсе бар. Ул безнең табигатыбызгә салынган. Татар халкыбызның табигатына салынган ул. Хатын-кыз ничек матур итеп килергә тиеш. Шул ук вакытта бер-беребезгә карата хезмәт. Ничек менә алдан да әйттем, кайчан без бер-беребезгә матур итеп хезмәт күрсәтә алабыз, без шуның белән үзебезнең матурлыгыбызны ачабыз. Осталыгыбызны ачабыз.
Әлбәттә, тышкы яктан булган матурлыгыбыз ул безнең вакытлыша. Ул вакыт белән үзгәрә. Яш үсмер вакытында урта яшьтә 30-дан соң, 40-дан соң, 50-дан соң, 60-дан соң кешеләр гомумән үзгәрәләр. Хәм дә тормышның төрле авырлыкларына һәм дә җиңеллекләренә дә аның йөзе үзгәрергә мөмкин. Күп вакытта без үзебезнең әбиләребезнең, бабайларыбызның җирчыкларын яратабыз бит. Яки балаларыбызның, мәсәлән, үзебезнең тота белмәгәннәрен дә яратабыз. Төрле якларыннан үбә-үбә. Хатыныбызның да күп вакытта иренә карата булган мохтаҗлыгы аны ирне этәрә хатынын яратырга. Менә бит анысы бар. Һәм дә инде әлбәттә шундый бер төшенчә бар, ул гыйффәтлек. Кайчан кеше үзенең тышкы өлешендә, ичке өлешендә ят кешеләрдән яшерә белә ала. Ул аны ача ала. Туганнары каршында, яки ире каршында. Булсын ул матур, матур итеп карау. Теге сөйкемле итеп сөйләшү. Әйе. Матур итеп йөрү, матур күлмәк киеп кую, әйе. Кызыксынып тыңлау, мәсәлән. Ул булырга тиеш хатын-кызның иң якын кешеләре арасында. Шунда ул үзенең матурлыгын саклап калачак һәм дә кирәкле кешеләргә бирә алачак. Әгәр дә көндәлектә хатын-кыз эшендә булсын микән, хезмәтендә булсын микән, барча үзенең матурлыгын, көчләрен биреп бетерә икән, өендә аның калмаска мөмкин. Иң кирәкле кешеләренә, иренә дә, баласына да, әтиенисенә дә, хәлсез кайта. Әне ни хәтик матур булса да, аннар соң инде аның матурлыгынан теге ләззәте калмаска мөмкин. Шуңар да дин мәсьәләсендә минемчә менә шундый төшенчәләр ул кыйммәтле кешенең матурлыгын ачыклар өчен иншаллаһ. Рәхмәт дини фикергә, ул шулай яңгырады. Дөнья фикере нәрсә дияр икән? Менә мин дә бик килешәм. Монда менә бик килешәм. Шыннан да шулай. Пөхтәлек, тыйнаклылык иң мөһим әйбер ул. Гомер гомергә. Менә шулай кыска гына әйтәм. Тыйналык, тыйнак булганда, матур үзеңне тотканда, менә бездә концертларга, концертлар белән барабыз. Мин безнең эшебез бит инде шулай сәхнә. Концертлар белән киләбез. Мин әйтәм һәр вакытта, һәр бер музыкантларга, артистларга. Мин әйтәм, нинди әле сүз бар мин әйтәм? Киюну белән безне каршы алачаклар. Ә безнең тавышыбыз ничек? Без ничек җиткерә алырбыз бу җырны? Җиткерә алсак тамашачыга, безне шулай матур итеп саубуллашырлар безнең белән, мин әйтәм, рәхәтләнеп концертны карадык дип. Шуңа күрә тыйнак булып, матур булып, дәрәҗәле яшәргә кирәк һәммәбезгә дә. Гомумән мөселман кешесенә инде. Ә мөселман булып бик авыр ул, чын мөселман булу. Бик авыр, әлбәттә. Күңел туя. Ие. Әле мин дә шуны растап әйтәсем килә, менә чисталык, пөхтәлек дигәннән университет елларында диссертация язганда данлыклы галим Карл Фуксның Казан татарларын өйрәнү өчен, ялышмасам, хәзерге Арча районы территориясенә бер татар авылына бара, бер татар гаиләсенә кирип өйрәнә. Һәм иртә белән сыер саурга чыкканда татар апасы бер ул япош кия, сөт чәпшири. Ул аны инде бүтән кимей салып куя. Ә инде кич белән саурга чыкканда икенче ул япкыш, төшке аш әзерләгәндә өченче ул япкыш. Мин монда чиста халыкны әле күргәнем юк иде, дип яза ул. Чынлап та, татарда ул чисталык, пөхтәлек динебездән килә инде, әлбәттә. Ничек иттереп вакытын тапканнар бит әле. Хәзер менә безнең машиналар да бар, юып тора. Юып тора. Вакыт юк дибез, вакыт юк дибез. Менә элек бит. Менә киткеш. Киләсе сорау, һәр кеше үзенчә матур ди динебездә, хәзрәт. Һәр кеше үзенчә матур, аны күрәгенә белергә кирәк. Ямсыз кеше юк. Шундый тәгълимат белән яшибез, әлхәмдүлиллаһ. Шул матурлыкны ничек аша белергә һәм финал сорауны да кушып куям. Матурлык кайда яшеренгән? Кыскача менә шушындый ахыргы нәтиҗәдә ясап куйыйк әле матурлык темасына. Хөрмәтле хәзрәтебез, мөмкин булса сездән башлыйк. Матурлык яшеренгән кешенең хезмәтендә һәм үз-үзене тотышында. Мәйе шул. Буладыр шундый сахабалар кайса аның замандашлары икенче сахабалар әйтәләр, бу сахабаны күргән вакытта да аның йөзенә карасы килмидер иде бит. Шул хәтлек аның йөзе кырыс була. Вот, кырыс була. Һәм дә шул хәтлек ул теге ягымлы, теге ничек дә булса, анда мәсьәләләр булмаган, төс булмаган. Ләкин дә теге батырчылык, кыюлык мәсьәләсендә дигән вакытта тәкъвалык ул беренчелектә була.
һәм дә аны сыйфатлыйлар шулай, әгәр дә ул нәрсә белән дә булса ант итсә, валлаһи бу мәсьәләгә ирешәбез дигән вакытта сахабалар беләләр иде. Бу эш уңачак икән дип. Һәм дә нин дә булса бер зур кыенлык килеп чыккан вакытта, ул вакытны бит кабиләләр белән берешеп алалар иде бит инде. Мөшрикләр вакытта бит инде. Алар иткәннәр ант китер. Безнең кулыбызда җиңү булсын дип. Һәм дә тарихта менә шушы кеше безнең исеме ул калды. Ул Анас бин Маликның абыйсы Аль-Барра исемле. Шул вакытта мәсәлән ирләргә дә карасан, безнең авыл ирләренә. Теге шул хәтлек теге ис китерлек менә матурлыклары белән теге шакатырлык түгел. Чөнки аларның йөзләре аша җил үтә, теге салкын карлары үтә, куллары аша теге тонналаган хезмәт үтә бит инде. Җире булсын микән, кары булсын микән, ашлыгы, икмәге булсын микән. Ләкин дә аларның йөзләренә караган вакытта нигәдер матурлыкны син күрәсең. Шулай ук үзебезнең әбиләр, бабайларыбызның, мәсәлән, кулларына караган вакытта, йөзләренә караган вакытта нурлы йөзләре дип әйтеп куябыз бит инде. Менә шушы нур нәрсәдән килә? Күрәсең, әле эшке аның халаты, эшке дөньясы, нинди уй-фикерләр тота ул сиңа карата. Менә бит ул нәрсә бар. Шуңарда матур кеше белән очрашасың килсә, менә шу әдәп, әхлак үзен тота белә торган һәм дә хезмәттә кыю булган кешеләр белән очраса, менә дә матур кешеләрне күреп була иншалла. Рәхмәт, рәхмәт, фикер, дөнья фикере нәрсә дияр, кайда яшеренгән ул матурлык? Менә хәзрәт белән әлбәттә килешәм. Әлбәттә килешәм. Менә әйтик әйме. Чыктык каядыр менә кибеткә чыгасың. Анда инде һәр шулай була ул менә син бер кемгә дә бер нәрсә дә эшләмәгәнсең әле, шунда берәр кеше берәр нәрсә әйтеп куярга мөмкин. Нин әллә аның кәефе юк, әллә нәрсә шунда. Һәм ул синең кәефеңне бетергә мөмкин. Шул вакытта син дә кызып китеп, синең дә кәефең булмаска мөмкин бит әле ул вакытны. Син дә кызып китеп, шунда берәр сүз әйтеп җибәреп, китергә мөмкин әйме? Синең теге шайтаннарын котыртып тора, тегенеке котыртып тора дигәндәй, менә шул вакытны син үзеңне җыеп калып, менә әйтмичә генә уздырып, менә шушында да бик зур ул ята матурлык кешенең. Кара әле дисең, менә мин шул үзебезнең күрше Равияпаны тагын искә алып китәйме хәзер. Менә ул мине күрмей, ул бара урамда. Матур итеп яулыкларын бәйләгән, матур итеп киенгән бара урамда. Хәзер кемдер нәрсәдер сорады инде туктатып. Нидедер йортны сорадым. Равияпа шуның кадәр менә күренеп тора аның шын татар хатыны булганы, мөселман хатын-кыз булганы. Ул шулай итәгатьле итеп, матур итеп аңнатты. Дугаларын, дугалар кичкене дугалар белән узатып калды шушы кешене. Мин ул бит минем карап торганны күрмей, мин аны күрәм. Эй, мин әйтәм, менә кайда икән ул матурлык, кайда икән хатын-кызның матурлыгы гомумән. Менә шушындый безнең матурлыкны дөньяга җиткерә торган хатын-кызларыбыз күбрәк булса, бик матур булыр иде дөнья. Мин дә бик килештем. Сезнең фикер белән дә, дөнья фикере, хәзрәтнең фикере белән дә чынлап та кешене билгеле бит хезмәте һәм үз-үзен тотышы. Коллективка яңа кеше килеп керсә дә, баштанга бер төрле фикер булуы бар. Аннан соң нәрсә эшли, коллективта үзен ничек тота, шуннан соң фикеребез оюша бит инде. Сабырлык кирәк кешегә. Сабырлыгы өчен мөселман. Күп очракта без сабыр булмыйбыз бит. Нәрсәдер ачуыбыз килеп әйтеп куябыз. Аннан соң менә ачуың килгәндә инде, эх, бәхетле булсана дияргә кирәк тә ул. Менә кайбер вакытта әйт, ышкынып китә инде. Мөселманның төп сыйфатларыннан берседер инде ул сабырлык. Сабырлык, әйе. Хезмәтебез, әйе. Матурлык ул сабырлык. Рәхмәт. Матур фикерләр яңгырады, дини фикердә, дөнья фикердә китереп куйды үзенең фикерләрен, бик матур килеп чыкты дип саныйм. Рәхмәт, хөрмәтле фикердәшләр. Әйдәгез әле акрын гына тапшыруыбызның тагын да кызыклырак нәтиҗә өлешенә дә күчик әле. Нәтиҗә өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләр, нәтиҗә өлешендә хөрмәтле фикердәш үзенең янәшә утырган фикердәшенә аның эш тармагына бәйле яки бүгенге матурлык темасыннан чыгып бер сорау бирергә тиеш, һәм инде ул сорауга аның каршы утырган фикердәше рәхәтләнеп җавап кайтара. Хөрмәтле Гөлнара ханым, искиткеч фурсат, янәшәгездә Исмагыйль хәзрәт бик кине нинди дини сорау күңелегезне борчый, рәхмәт итегез.
Менә хәзрәт, мин сезгә шундый сорау бирәм. Хатын-кызга хаҗ кылу ул фарызмы? Һәм инде мин шулай ишеткәнем бар, анда барып кайтканнан соң син шикләргә тиешсең үзеңне. Бүтүнләй инде яулыклар бәйләп, яулык бәйләп менә төрүнеп дигәндәй, һәм инде бер җиргә дә бармаска, андый-мондый тиге харам булган җирләргә. Гомумән менә шундый сорауым. Нишләргә? Кызык сорау. Бисмилла. Әлбәттә, кеше әгәр дә ислам динендә булса, һәрбер Аллаһның кушкан әмере ул намаз укыймы, намаз укымыймы, хаҗга бардымы, бармадымы, аның өстендә басып тора, ул аны үтәргә тиеш. Безнең халкыбызда шундый таралган фикер бар: әгәр дә намаз укый башласам, инде үзен киләчәктә фақат дини мәсьәлә белән генә бәйләргә тиешсең. Яки ураза тотсам, яки хаҗга барсам, хаҗ бит инде гаят зур. Намаз булсын микән, ураза булсын микән, яки хаҗ булсын микән, без аны үтибез, аны үтәрлек мөмкинлекләребез тугач. Намаз укырга күңелеңә салынды, дуганы өйрәндең, намаз укырга тиешсең. Рамазан ае килеп җитте, Рамазан аен үтәргә тиеш. Син дине тотасыңмы, динемесең, динсезме, кем әйтмешле, синдә бармы теге шул хәтлек динне үтәү? Аллаһка ышанасың, ислам диндә икәнсең, сине үтәргә тиеш. Әгәр дә хаҗга да шулай, әлбәттә хаҗ эшендә без үзебезне теге өстәмә бер тәртиптә тотабыз. Пәйгамбәр сәллаллаһу алейһи ва сәлләм үзен бер шартлары белән куйды. Хәтта сүз мәсьәләсендә дә. Бәхәс булмасын, талашу булмасын дип. Кире кайткач без хаҗның кыйммәтен сакларга тырышабыз. Ләкин дә элеккеге тормышка кайсысы харам белән бәйле, Аллаһның кануны туры килми икән, үзебезнең тырышлыгыбызны куеп, нинди булса бер хәләл юлларны тапсак иншаллаһ. Әлбәттә, бу мәсьәләдә Аллаһ Тәгалә бирәчәк безгә ярдәм, бәрәкәт бирәчәк эшебезгә. Ләкин дә шул ук вакытта бөтен мәсьәләгә теге инкар итеп, туганнардан, кардәшләрдән, теге тормышны алып барудан инкар итеп булмый, ул кешенең табигатен теге сындыру вату була. Аны җайлап шәкелгә тиеш. Булды шундый кардәшләребез кайсылары хаҗга барып, кире кайткан вакытта сакалларын җибәрделәр. Монда сакал тота алмадылар. Булды шул хатын-кызлар кайсылары хаҗдан кайткач яулыкларын салмадылар. Ә булдылар шулар кайсылары хаҗдан соң да әле алар яулыксыз йөри яки өсләренә теге шалма формасында яулыкны киеп куялар. Без һәрбесенә шөкер, әлхамдулилла, шуша гыйбадәтне үтиләр. Чөнки алар Аллаһ каршында менә вазифам бар, мин аны үтим дип торалар. Киләчәктә ничек алар төзәрлә алалар, тормышын ничек хәләл юлга бастыра алалар, Аллаһ Тәгалә тәүфиге белән бастырылачак. Ләкин дә кискен, кисәк кенә аны эшләп булмаячак. Аны җайлап бу мәсьәләгә килергә кирәк иншалла. Аллаһ Тәгалә бөтенесен җайлый дигән сүз инде. Үзе җайлый. Җайлый. Әгәр ниеты булса кешенең. Әйе, рәтен китерә. Кешесен китерә. Курыкмаска? Әйе. Барырга, эшләргә, укырга һәм башкасы. Җавапта канәгатьме Гөлнара ханым? Әлбәттә, әлбәттә. Рәхмәт ясын, иншалла шулай. Барса да яхшы булсын. Амин. Искепкә җавап алу өчен рәхмәт, хөрмәтле хәзрәтебез. Сәнгать кешесе җырчы Гөлнара Тимерҗановага сезнең нинди сорауыгыз бар, рәхмәт итегез. Сорау шуша. Менә сәхнәгә чыгасыз, без дә минбәргә чыгабыз. Менә шул вакытны бер шулы да була, бер хисләр була. Менә шушы вакытта нинди хисләрне кичерәсез һәм дә җырларны җырлаган вакытта аны үзегез ише аша үткәрәсезме яки ул фәкать тавыш шикелле генә яңгыраймы? Бик кызык сорау. Рәхмәт, сорауыгыз бик кызыклы. Менә әйтик инде мин яш вакытнаймы, яш вакытта ул җырлаганда мин бүтән төрле җырлый идем. Анда инде үзеңнең матурлыгыңны күрсәтәсең, анда ими чәчләрең ничек синең матур эшләп куйганнар инде һәм башкасы. Ә менә хәзер инде 25-нең биягына чыккач бүтән төрле икән ул. Менә акыл керә. Акыллы булып киткәчтән инде син бүтән төрле итеп җырларыңны башкарасың. Әйттем бит әле менә ничек синең киемеңә карата сине каршытыйлар, акылыңа карата заталар. Менә шуның кебек безнең дә шулай ул сәхнәдә. Без матур киенеп киләбез, әлбәттә. Синең матур киемең белән генә түгел бит әле ул. Синең җырың, гомумән үз-үзең тотышың халыкка ошамаса,
ул сине яратып калмаса, синең бүтән концертларыңа һәм килмәячәк ул. Шуңа күрә мин ихластан менә бигрәк тә инде чыккачтан залда утырган берәр ак яулыклы апаны күреп алам. Ак яулыклы апалар, ак яулыклы ханымнар килеп утыралар шулай. Яшьләр дә бик матур итеп киенеп йөри хәзер. Менә мин шунда аларның янына төшеп, исәнләшеп, менә чыккан вакытларым да бар. Күрәм кәләпүшле безнең бабайлар да килеп утыралар. Менә әле күптән түгел генә Уфада булып кайттык. Уфада концерт биреп кайттым мин. Анда килделәр, хәтта мәчетләрдән килделәр. Миңа инде алар шахты җырын җырларга сорадылар. Шахты җырын башкарганда менә минем үземнең күз яшьләрем килде әлбәттә үзем җырлаганда. Чөнки шуның кадәр теге яктагы мине карап утыручы тамашачы була, минем арада шуның кадәр көчле гармония иде безнең. Чөнки алар шуның кадәр яраталармы бу җырны. Мин дә шуның кадәр кичкенәдән тыңлап үскән җырларның, татар халык җырларының берсе буларак шулай җырладым ки, без бер-беребезне аңлап, алар мен белән шулай кушылып җырлап, шундый матур килеп чыкты. Баянистыбыз да шуның кадәр үздереп, менә моңлы итеп уйнады шахты киен. Менә җавабым шундый, ул ничек итеп син кишереп җырлыйсың шуның кадәр ул халыкка барып җитә халыкның күңеленә. Һәм инде ул бер халыкның күңеленә керсә, ул инде китмей. Рәхмәт, Гөлнара ханым, җавапка канәгатьме? Хөрмәтле хәзрәтебез. Аллаһ разы булсын, рәхмәт, канәгать. Шундый хисләр димәк. Рәхмәт, хөрмәтле хәзрәтебез, рәхмәт, Гөлнара ханым, бүгенге тапшыруга вакыт табып килгәнегез өчен, Алла берсе, хәерле имин нәтиҗәләре була торган, матур тапшырулар булсын инде, амин. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезгә дә бүгенге фикер тапшыру чыгарылышын караганыгыз өчен олы рәхмәтебезне белдерәбез һәм кабаттан бүгенге тапшыруда кемнәр катнашканын исегезгә төшереп узабыз. Дөнья фикерен тәкъдим итте. Популяр җырчы, Татарстанны атказанган артисты Гөлнара Тимерҗанова. Тамашачыларыбыз безнең, хөрмәтле дусларыбыз, Хәзрәт Ильяс. Хәммә безгә дә Аллаһ Тәгаля тазалыкта, бәрәкәттә, шатлыкта, саулыкта, мәхәббәттә яшәргә насыйп итсен. Амин, амин, амин. Амин шулай булсын. Дини фикерне тәкъдим итте. Фикер тапшыруының даими дини эксперты, телеканалыбызның якын досты, мәркәзебезнең Рөстәм мәчет имам хатыйбы Исмагыйл хәзрәт Биккинин. Кадерле җәмәгать, әлбәттә, тышкы һәм дә эчке күңелләребез чиста пыхта булсын, матур булсын, һәм дә дөньяларыбыз да күркәм матур булсын. Тынычлык телеп калабыз. Амин дигән теләктә. Без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип сау булашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Сау булыгыз.